Бүтін дүния татар халқының 30-шы конгрессы ішін башлады. Ертегі аның зор пленар отырышы. Меніңше аның түп мақсаты бүтін дүния көлемінде татар халқын бір мақсатқа топлау, исән қалу үшін топлау. Бүгін бізге ең янаған қорғаныш мәғариф өлкәсінде. Шуның үшін ең бірінші бурыч деп көрем. Татар дәулет милли университетін болдыру. Татар дәулет Қазан университетінен, колхозлашқан Қазан университетінен педагогик институтын айырып шығарып, Татар педагогик институтын болдыру, милли оқытушылар системасын, һәм шулар негізінде тулайым башынан ақырына қадар түгәлленген милли мәгариф системасын түзіп бітіру. Балалар бақшасынан башлап, юғары оқу йортларына қадар. Шул шақта гына исән қалу мөмкин, һәм шушы мақсатны тормышка ашыру өчен, кабатлап әйтәм, бүтән татар дөньясын bir юнәлешкә туплау, берләштерү һәм аларның таянышына таяну, һәм аларның ярдәменә таяну. Шулар өстенә конгресс үзе хәл итә алмаса да, әмма ул безнең дәүләт органнарындагы вәкилләребезгә үзенең бик көчле мөрәҗәгате белән чыга ала. Татарстан дәүләт советының депутатларына һәм Татарстаннан сайланган Россия дәүләт думасы депутатларына, федерация советы әгъзаларына бик җитди, бик кискен тәкъдим белән чыгарга тиешләр. Еге дигән нәрсәне татарча укып, русча тапшыруны туктатырга, бетерергә. Мәктәптә ни телендә укыйсың, ана телендә укыйсың, татар телендә, аның чыгарыш экзаменнарында ана телендә булырга тиеш. Рус теленнән экзамен, рус теленнән егедә. Ул милли мәктәпләрдә укытыла торган рус теле күләмендә генә булырга тиеш. Һәм милли мәктәптә алган русчаны өйрәнү, рус телен, милли мәктәпләрдә өйрәнгән рус теле дәрәҗәсе, ул укуны дәвам итү өчен югары уку йортларында җитәрлек дип саналырга тиеш, бернинди экзаменсыз. Һәм шушы таләпне депутатлар аркылы, Россиянең законнары аркылы үткәрергә тырышу. Үткәрә аламы, юкмы? Һәм бердәм булып, башка республика вәкилләре белән бергә булып, бу мәсьәләләр кичекмәстән куярга тиешләр. Һәм тагын алып 2007 елда алып ташланган мәктәпнең дәүләт стандартыннан алып ташланган милли компонент, шуны яңадан торгызуны да таләп итеп, безнең депутатларыбыз бик актив үзләренең гайрәтләрен күрсәтсеннәр. Һәм шушы турыда конгрессның зур таләбе булсын иде.